Selam dostlar, seyahatimize devam etemiz. Lakin biz bugün Qozonda tugul, Orcha rayonunun Qushlavosh avulunda. Naq mina bu avulda Tatar xalqının büyük şairi Gabdulla To'qay tuğa. Biz bugün To'qayevlar oiləsinin muzey yurtunda. Muzey boyunca seyahatimizni mina şuşu şeşereden başlayız. Bu şecerede To'qayning әтисе Muhammad G'arif yağından 120, әнisi Bibi Memduda yağından 90 туғаны көрсетілген. Gabdulla To'qay 1886 yılının 26 aprelinde dünyaya келе. Менә bu fotoda biz аның туган йортын күрә алабыз. Хәзерге вакытта йорт урынында Gabdulla To'qayның һәйкәле урнашкан. Әмінә bu fotoda To'qay яшәгән авыл сүрәтләнгән. Беләсегез килсә, bu fotoga 100 елдан артык инде. Музейның bu залында biz шагыйрьнең әтисе Muhammad G'arif, әнисе Bibi Memdudaның сүрәтләрен күрә алабыз. Бу гади гына сүрәтләр түгел. Аларны Muhammad G'arifның оныгы әбисенең сөйләве, аңлатуы буенча ясаган. Безнеңчә фоторобот була бит инде. Шулаймы, дуслар? Шагыйрьнең әтисе Muhammad G'arif авылда мулла булганын барыгыз да беләсездер инде, дуслар. Ул авылда туган һәр баланы менә шушы метрика кенәгәсенә теркәп барган. Ә менә монда улы Габдулла җанның тууын билгеләгән. Шагыйрьнең әтисе Кышкар мәдрәсәсендә белем ала. Ул чорда бу мәдрәсә бик танылган була. Һәм Muhammad G'arif шушы мәдрәсәне тәмамлагач, Qushlavosh авылына икенче мулла булып кайта. Мулла булып билгеләнүе турындагы таныклыкны без шулай ук музейда күрә алабыз. Музейның бу залында biz элеккеге татар өе белән таныша алабыз. Элеккеге заманнарда татар йортлары икегә бүленгән. Бер ягы ир-атлар ягы, икенче ягы хатын-кызлар ягы. Аларны чаршау белән бүлгәннәр. Музейда бик кадерле экспонатлар саклана. Ул Габдулла To'qayның әнисеннән калган 3 тәлинкә һәм 1 чәйнек. Бу манекеннар Muhammad G'arif мулланың һәм Bibi Memduda абыстайның образларын чагылдыра. Менә бу бала итәккә игътибар итегез әле, дуслар. Без аларны рәхәтләнеп киеп йөрибез. Элеккеге заманнарда бу бала итәк саны буенча хатын-кызның ничә баласы булганын белеп булган икән. Bibi Memduda абыстайның бер улы Габдулла җан булган. Һәрбер татар Qushlavoshны шитләтеп узарга тиеш түгел дигән Туфан абый Миңнуллин. Мин дә сезгә музейга килергә киңәш итәм. Туган як тарихын өйрәнегез, дуслар. Ә без To'qay эзләре буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Хәзер без Яңа Кырлай авылына юл тотабыз. Сау булыгыз. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл Кырлай диләр. Җырлаганда көйшен тавыклары җырлай диләр. Сәлам, дуслар. Biz To'qay эзләре буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген без Суаналы, Шүрәлеле Яңа Кырлай авылында.